Алдагы котлау сәламебез Урта Терешка авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Шәрипова Мәсүдә Ибраһим кызына юллана. Бүген 11 апрель көнне ул үзенең матур 75 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Анталмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны Иксановлар гаиләсе, җиңгәсе Акилә, энесе Шәфик, тормыш иптәше Фирүзә, кызлары Галия гаиләсе белән, Казан шәһәреннән энесе Рәис гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле апабыз 1949 елның гөрләвекле апрель айында Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында яшәп килүче укытучылар Хисамиддиновлар, Ибраһим абый һәм Махи апаның гаиләсендә икенче балалары булып якты дөньяга аваз сала. Аңа кадәр туган абыйсы Ринатның кадерле сеңлесе, әти-әнисенең газиз баласы булып үсә. 1956 елда авыл мәктәп бусагасын атлап кирә. Уңышлы килеш урта мәктәпне тәмамлап, 1986 елда Сызрань шәһәренең педагогия училищесына укырга керә. Сәләтле, йомшак күңелле, тәвәккәл, тырыш кеше буларак, кулына һөнәри дипломын алып, хезмәт юлын үз туган авылы мәктәбендә башлангыч сыйныф укытучысы буларак башлап та җибәрә. 1984 елны авылда балалар бакчасы ачыла һәм апабызны әлеге бакчага тәрбияче итеп чакырып алалар. Бары 5 ел хезмәт куйгач, язмыш юллары аны 1989 елда Сочи шәһәренә алып китә. Озак еллар сәлам хатлары белән алмашып торган Казан егете Шәрипов Наил Гариф улы белән күрешеп, бер-берсенә гашыйк булып, матур гаиләләрен коралар. Казанда туган егет булса да, аның 40 ел гомере Сочи шәһәрендә узган. Шуның 21 елын алар кулга-кул тотынып, матур пар булып атладылар. Әлеге шәһәрдә дә апабыз үз һөнәренә тугрылыклы калып, 2021 елга кадәр тырышып, балалар бакчасында эшләде. Намуслы эше өчен хезмәт ветераны исеменә лаек булды. Әнисе белән бер коллективта эшләү Мәсүдә апаны күп нәрсәгә өйрәнүгә ярдәм итә. Иң беренчедән, әнисенә карап ул үз эшенең ярату кирәк икәнен аңлый. Мәктәптә уздырылган барлык чараларда да актив катнаша. Хәтта иҗтимагый эштә дә алдынгылар рәтендә була. Сәләтле апабыз авыл мәдәният йортында куелган спектакльләрдә, концертларда да әнисе белән бергәләп яратып катнаша. Махи апаның матур итеп җырлавын да еш кына искә алабыз. Авыл халкы да бу турыда еш кына сөйлиләр. Мәктәп дирекциясе, авыл советы җитәкчеләре кулыннан бик күп рәхмәт хатлары, почет грамоталары да алдылар. Балалар бакчасында тәрбияче кем ул? Ул нинди булырга тиеш? Әлеге сорауга һич шиксез апабыз Мәсүдә сыман балаларны эшен яратучы кеше булырга тиеш дип җавап бирер идек. Сочида балалар бакчасында эшләгәндә төрле милләт балалары тәрбияләнгән. Әрмән, грузин, Азербайҗан, рус, татар һәм башка милләт балалары. Аларга һәрберсенә аерым аралашу юлы табып, уртак тел табу кирәк. Мәсүдә апа үз мәхәббәте аркылы бу авырлыкны җиңеп чыга. Әти-әниләр, хезмәттәшләр белән дә дус, тату, хөрмәт һәм ихтирам табып кына эшләп яши. Бүген дә күпчелек танышлары аның белән элемтәдә. Мәсүдә апа әнисенә олы рәхмәтле булып тора бүген дә. Укытучы һөнәрен сайлап алуда зур йогынты ясаучы кешесе ул була. Әйтергә кирәк, Мәсүдә апаның гомер барышында авыр вакытлары да аз булмады. 1993 елның октябрь айында Казан шәһәрендә бердән-бер туган абые Ринат вафат була. Шушы әше хәсрәттән ана йөрәге түзә алмыйча Махи апа да авырап китә. Әнкәсенең авылда бер үзе генә бу кайгысы белән калуы Мәсүдә апаның күңелен ымсыта. Күршесендә бер туган кардәше Мөнир абый гаиләсе белән яшәсә дә, һәр вакыт ярдәм итеп, бер генә дә ялгыз калдырмыйча торсалар да, Мәсүдә апаның күңеле урында булмый. Шуңа да 1994 елда ул әнисен үз янәшәсенә Сочига ала. Хезмәт стажы буенча лаеклы ялга да әнисен карар өчен чыгарга туры килә аңа. Тормыш иптәше Наил абый да бик михрибанлы, олы йөрәкле кеше булу сәбәпле, Махи апаның йөрәге тынычлансын, күзләре кайгы яшеннән чыланмасын дип, бар мөмкинлекләрне дә тудырырга тырыша.
туган якны барда сагына инде. Махия апаны да алар ел сайын авылга кайтара иделәр. Авыл җирендә яратып урманга төрле үлән, кура җиләге җыерга йөреп, тәмле вареньелар кайнатып, шәйләр ясап, Сочидагы дусларына күчтәнәч итеп шатландыра иделәр. 16 ел ул алар белән Сочида гомер сөрде. Абысы Ринатның үлемен, авыр кайгыларын уртаклашып, ярдәм итеп бар туган томачалар да тордылар. Махия апаның бер туган энесе Мөнир, Акилә җиңгәсе, уллары Рәис, тормыш иптәше Әлфия, Шәфик, тормыш иптәше Фирүзә, бер туган сеңелләре Гөлҗихан апа, балалары Илдар, тормыш иптәше Зөлфирә, Мансура апа гаиләсе белән һәр вакыт янәшәдә булдылар. Мәсүдә апа бүген дә аларга рәхмәт укып яши. Кызганычка каршы 2009 елны Махия апа да үлеп китте. Ул чакта Мәсүдә апа үзенең авыр кайгысын барча туганнары янәшәсендә үткәрде. Сынау өстенә сынау, кара төстәге язмыш сызыгы калын булган. 2010 елда аның гомерлек яры бар канаты да көтмәгәндә вафат була. Әлеге кайгыдан апабыз бөтенләй үз-үзен югалтты. Шулай итеп Сочида бер ялгызы кала. Танышлар, дуслар күп булса да, туганнар белән аралашу, яраткан эшендә вакыт үткәрү аңа бу сары сагыштан саргаймаска ярдәм итә. 12 ел бер үзе Сочида яши. Инде 2023 елны ул туган авылга күчеп кайту карары кабул итә. Бүген дә ул ялгызы түгел. Энесе Шәфик белән тормыш иптәше Фирүзә аның уң куллары, юанычлары, ярдәмчеләре дә булып яшиләр. 35 ел буена яшәгән Сочи шәһәрен ташлап китү, туган авылга кайту булса да, барыбер адәм баласы өчен рухи яктан авыр инде. 74 яшендә күчеп килеп, бүген менә 75 яшен ул туганнары янәшәсендә каршылый. Күпчелек танышлар, дуслар, туганнар, ни эшләп инде Казаннан яисә берәр якынрак шәһәрдән фатир алмадың дип сорыйлар анардан. Апабыз аларның сорауларына үз шигырендә җавап итеп иҗат иткән. Авылыма кайтмас идем, анда минем балачак, балачактагы мәлләр бит мәңге истә калачак. Авылыма кайтмас идем, анда минем туганнар, һәр чак мине кочак җәеп каршы ала торганнар. Сочи шәһәреннән күчеп кайтырга да, аңа Казан шәһәрендәге 2 тума энесе Рәис, тормыш иптәше Әлфия, уллары Марат зур ярдәм итәләр. Бүгенге көне энем Шәфик, тормыш иптәше Фирүзә кулында. Мунчам яккан, өемне заманча матур итеп төзекләндерде, бар уңай шартларны да тудырды ул. Бер үк куллары гына ару-талу белмәсен әле ди юбиляршыбыз. Кадерле апабыз, рөхсәт ит сине чын күңелдән матур юбилеең белән кайнар котларга. Иң беренчедән биргән гомерләргә саулыгын һәм иман байлыгын салсын иде Хак Тәгалә. Булган авырлыкларыңны туганнарың янәшәсендә онытып, туган авылыңда, туган өеңдә матур картлыгыңны каршыла. Син безгә төрле яктан да үрнәк булып торасың. Алда да шундый ук позитив, тырыш, акыллы, мәрхәмәтле булып кал. Юбилейлар әле шатландырып күп килсеннәр апа. Котлы булсын апа юбилеең, 75-ң ишек шакыды. Сиңа диеп әле яңа гына картлык ишекләре ачылды. Бусагасын гына күрсәтә ул, кулын селтидәшеп Алларга. Саулык бир дип дуга кылабыз без, сөеклебез тик бер Аллага. 75-тә син бик матур килеш утырасың табын артында. Язсын иде каршыларга әле юбилейлар апа, тагында. Без барыбыз сине яратабыз, яшибез тик бары хөрмәтләп, 75-ен алып, 80, 90, 100-ен каршыла син әле җитәкләп. Хөрмәтле Мәсүдә Ибрагимовна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.